Видите, каких у нас нет в библиотеке. Заманча җиһазлар, яңа китаплар, 21 гасыр технологияләре. Бу китапханәне Яшел Үзәннең Белобезводная авылында урнашкан димәссең. Модель китапханә белән бүген Чувашиядән килеп таныштылар. Много света, много книг. Безнең китапханә якты, матур китапларга бай. Балалар рәхәтләнеп вакыт уздыра. Монда үзләрен өйдә кебек хис итә. Белобезводная китапханәсенә ремонт узган ел Мәдәният ил күләм проекты буенча ясалган. 5 миллион сумга төшә. Шушы суммага иске китапханә урынында яңа мәдәни үзәк барлыкка килгән. Полностью преобразилась библиотека. То есть Ремонттан соң китапханә тулысынча үзгәрде. Балалар китаплары фондын яңарттык. Милли электрон китапханәгә кушылдык. Хәзер читтән торып китап укучылар саны артты. Модель китапханә китап алу яки уку урыны гына түгел, ә айрым күп функцияле мәдәни үзәк буларак эшли. Биредә балалар зонасы, бук кроссинг, ягъни китаплар алмашу һәм башка түгәрәкләр эшли. Мәсәлән, яшь журналистлар бирегә көн саен җыела. Клубта мин уже 2 ел. Без монда сюжетлар төшерәбез. Язма эшләрен ясыйбыз шул. Егышый. Чувашия китапханәләре дә модель форматка күчмәкче. Алар да Мәдәният ил күләм проектында катнашачак. Кунаклар Татарстанга шушы грантны алу серләрен белү өчен килгән. Бу библиотека бик матур, заманча. Без үзебезгә күп яңалыклар алдык. Моны тормышка ашырырга тырышырбыз. Очрашуда замана укучысын китапханәгә тарту, киләчәктә ике республика арасындагы хезмәттәшлек турында да сөйләштеләр. Яшел Үзәннән Илгиз Шәкуров, Илшат Мөхәммәтов, Яңа гасыр каналы. Республиканың барлык төп хәбәрләрен, тапшыруларны һәм фильмнарны иң яхшы сыйфатта ТНВ YouTube каналында карагыз.